Мы сами следим на наших, значит, прудах, водоемах, чтобы не было нарушений. Биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре еш кына браконьерлыкны кисәтү буенча рейдка чыга. Кармак белән тотучы балыкчыларны яр буенда көндез очратырга мөмкин. Ә менә ятмә салучылары караңгы төшкәнне көтә. Тикшерүчеләр иртәнге сәгатьләрдә Баграш сулыгы яр буенда номерсыз машинага тап булалар. Хәлне ачыклау өчен тиз арада 112 номерына шалтыратып тиешле хезмәтләрне чакыралар. Ул вакытта ярның теге ягыннан ятмә салучы да килеп җитә. Снимай сюда. Вы что делаете на этом пруду? На рыбалку приехал. С чем приехал на рыбалку? Удочкой. Сораштыра башлагач дөреслекне яшерә, балыкны кармак белән тотарга килдем ди. Тик капчыктагы ятмә һәм балыклар ялганларга бирми. Тикшерә торгач акамур белән толстолобиклар табыла. Тиз арада полиция хезмәткәрләре тикшерүчеләр дә килеп җитә. Һәр мәгълүмат эчке эшләр бүлегенә тапшырыла. Категорически запрещено орудие лова, сети и другие виды. Безнең кармак. Менә шул кармак белән тоталар, үзләренә киләләр, үзләренә урыннарына киткәндә чист тартып китәргә кирәк. Противопожарный әле безнең безопасность һаман сыймайтымы корылык. Балыкчы үз гаебен таный, законсыз балык тоту буенча әлеге гражданинга карата җинаять эше ачыла. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Больше повторяться не будет.